Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Мәктәптә уңайлы шартлар. Калабызның күптелле адымнар гимназиясендә форум узды. Мы рады встрече с вами. Очень здорово, что вы все нашли время и приехали. У нас есть кое-что, чем мы готовы с вами поделиться. Мәкерле авыру. Әлмәттә туберкулезга каршы көрәшкә багышланган чаралар оештыралар. Бик әйбәт. Сахарга иде, шикәргә, кәкеше, холестеринга карадым да иде шул. Әйбәт, рәхмәт аларга. Техника язгы чәчүгә әзер. Азнакайда махсус комиссия эшләде. Кыш буе без бүтән техникаларыбызны сыйфатлы итеп ремонтлап, техник торышын яхшы итеп әзерләргә булдыра алдык. Калабызның күптелле адымнар гимназиясендә республика педагоглары һәм әтиәннәр өчен белем бирү форумы узды. Аның темасы да шактый җитди. Мәктәптә имин белем бирү мөхитен формалаштыру өчен уңайлы шартлар тудыру. Теманың ни дәрәҗәдә актуаль булуына Линә Хәсәншина инанды. Илебез һәм республикабыз гимннарын башкару районның мәгариф идарәсе начальнигы сәламләве белән алышынды. Мы рады встрече с вами. Очень здорово, что вы все нашли время и приехали. У нас есть кое-что, чем мы готовы с вами поделиться. Әлмәт зурлыгы буенча республикабызда 4-нче урындагы район. Бездә 29 мең мәктәп укучысы һәм 12 мең мәктәпкәчә яшьтәге бала бар. 6 мең мәгариф өлкәсе системасында хезмәт куючы кеше 164 белем учреждениесендә эшли. Сегодня тренинг и с применением метафорических ассоциативных карт. Что-нибудь слышали? Форумда катнашучылар күргәзмә белән таныша 6 төркемгә бүленде һәм практик чараларда катнашырга сыйныфларга узды. Алар мәктәпләрнең медиация, татулаштыру хезмәте, аңлы ата-аналар мәктәбе һәм мәктәпләрдә арт-педагогика муниципаль проектын тормышка ашыру тәҗрибәсе белән таныша алды. Сүз уңаеннан бүген Әлмәт районы мәгариф өлкәсе системасында 3000 педагогик белемле кеше эшли. Барлык укытучылар да арт-педагогика юнәлешендә укыган. В рамках этого образовательного проекта дети бессознательно, через искусство познают себя. Эти же проекты идут на сплочение коллектива, то есть они несут как диагностическую, так и где-то развивающую функцию и, возможно, где-то даже коррекционную. Метафорик карталар белән эшләүдә проект методикасында балалар үз колодаларын булдыра. Бу эшне алар һәр кичерешебезне метафора формасында кагазга образ итеп төшереп булуга нигезләнеп башкара. Форум программасы педагогларны һөнәри яклау һәм укучыларның психо-эмоциональ халәтен көйләү техникасында үз эченә алды. Чараның пленар өлешендә республиканың фән һәм мәгариф идарәсе хезмәткәрләре дә катнашты. Линә Хәсәншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 24 март дөнья күләм туберкулезга каршы көрәш көне. Шул уңайдан Әлмәт тайплары тагын бер кат әлеге авыруны булдырмый калу турында сүз кузгаттылар. Узган ел статистикасы буенча туберкулез диагнозы районда 4 балада ачыкланган. Әлмәт туберкулезга каршы клиник диспансер фтизиатр табибы Миләүшә Закирова әйтүенчә, туберкулезга каршы көрәш бала туу йортыннан башлана. 1 яшьтән алып 7 яшькә кадәр балаларга манту пробасы ясала. 8 яшьтән алып балалар диаскин тест үтә. Ә инде 15 яшьтән һәрбер кеше даими флюорография үтәргә тиеш. Дөнья күләм туберкулезга каршы көрәш көне уңаеннан 23 март Әлмәт туберкулезга каршы клиник диспансерының флюорография бүлегендә ачык ишекләр көне игълан ителгән. Аның кысаларында иртәнге 8-дән көндезге 1-гә хәтле һәркем флюорографияны бушлай үтә ала. Бүтән дөнья туберкулезга каршы көрәш көненә багышланган акция Панорама сәүдә үзәгендә дә узды. Биредә теләгән һәркем сәламәтлеген тикшереп, туберкулезны профилактикалау турында мөһим мәгълүмат ала алды. Акция кысаларында теләгән һәркем кан басымын, холестерин һәм шикәр дәрәҗәсен белә, ВИЧ-тест һәм туберкулезга каршы диагностика үтә алды. Заманча медицина казанышларына карамастан, дөньяда туберкулез белән авыручылар саны ел саен арта. Шуңа профилактика һәм иртә диагностика ысуллары турында мөмкин кадәр күбрәк кешенең белүе мөһим. Чөнки туберкулезның беренче симптомнарын озак вакыт гади авыру белән бутарга мөмкин.
Туберкулез является очень коварным заболеванием. Туберкулез бик мәкерле ауру. Ул кызганычка каршы аерым ауру буларак үзен күрсәтми. Ул иммунитетның төшүе, температураның бераз күтәрелүе, сирәк барлыкка килә торган ютәл, төнге тирләү буларак кына күренә. Потливость ночная. Әлмәт районы территориясендә ауручылар саны республика күрсәткечләреннән югарырак. Узган ел район территориясендә белем бирү учреждениеләренә йөрүче балалар арасында да туберкулез белән ауру очраклары теркәлгән. Как правило, заболеваемость среди детей – это показатель. Кагыйдә буларак балалар арасында ауру барлыкка килү, ул өлкәннәр арасында туберкулез белән ауруның ачыкланмаган очраклары күрсәткече. Бүген туберкулезны профилактикалауның төп һәм иң ышанычлы ысулы булып флюорография тикшерү тора. Барлык халык 2 елга бер тапкыр флюорография тикшеренүе үтәргә тиеш. Әмма диспансер төркеменә караган, күзәтелә торган һәм үз эшчәнлекләре буенча бик күп кеше белән эшли торган кешеләргә елына бер тапкыр үтәргә кирәк. Необходимо проходить флюорографию 1 раз в год. Марсель Хөснуллин коронавирустан соң шикәр артудан интегә. Шуңа тагын бер кат кан күрсәткечләрен тикшерү мөмкинлегенә шатланды. Бик әйбәт. Сахарга инде, шикәргә, как еще, холестеринга карадым да инде сөйдем. Әйбәт, рәхмәт аларга. Фәрхәт Гафуров 15 ел дәвалау учреждениеләренә йөрмәгән, әмма бүген диагностика узу мөмкинлеген кулдан ычкындырмаска булдым ди. Ну, на мой взгляд, давление, когда мне померили, я... Кан басымын үлчәгәч, мин әлеге күрсәткечләрнең мөһимлеген аңладым. Шулай ук шикәр күрсәткечемне белдем. Менә шулай йөрисең, бер нәрсәдә борчымый кебек. Ә монда тикшердем һәм кан басымының нормадан югарырак икәнне белдем. Мондый акцияләр уздырулары бик яхшы. Конечно, это хорошо. Ауру икенче кешегә сөйләшкәндә, төшкергәндә, йөткергәндә күчергә мөмкин. Ул еш кына симптомнарсыз үтә, әмма уннан бер очракта ачык формага күчә ала. Ауруны алдан ачыклап, дәвалауны иртәрәк башлаган саен, аның нәтиҗәсе һәм гомумән шәһәребезнең эпидемиологик иминлеге уңайрак булачак. Ознакай районы хуҗалыкларында язгы кыр эшләренә техниканың әзерлеген тикшерү буенча комиссия эшләде. Анда муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин, хуҗалык җитәкчеләре, механизаторлар, ветераннар катнашты. Бу хакта тулырак махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина материалында. Яз җитү белән авыл кешесе өчен аеруча җаваплы мәшәкатьле чор башлана. Бу җир эшкәртү, язгы чәчү эшләре. Иң мөһиме техника әзер булсын. Союз агро җәмгыятендә мондый проблема юк. Барысы да әзер тезелеп тора. Biz быелгысы чәчүгә бик яхшы итеп әзерләндек. Көздән үк үзебезнең механизаторларыбызга яхшы уңайлы эш урыннары әзерләп куйган аркасында кыш буе без бүтән техникаларыбызны сыйфатлы итеп ремонтлап, техник торышын яхшы итеп әзерләргә булдыра алдык. Шартлар уңай булгач, яшьләр дә бик теләп кушыла. Альмир Шәрәфетдинов монда эшләүне ошата. Эшкә монда братналык Союз агрога. Укуымны Ознакай техникумында уку бетердем. Эшешей, акчасы әйбәт. Барлык хуҗалыкларда да техника әзерлеге тәмамлану стадиясында. Аллага шөкер, кар да күп яуды. Югары уңышка өметләнәбез диләр хуҗалык җитәкчеләре. 3500 быел гектар чәчү мәйданы безнең. Безнең инде күбрәк кукуруз чәчәбез, чөнки безнең инде 1000 баштан артык малыбыз бар. Шуны кыш буе ашатырга кирәк бит инде. Габделәхәт Рафиков инде 21 ел дәвамында Тукай хуҗалыгын җитәкли. Биредә чәчү эшләре 1250 гектарда башкарыла. Бодай, арпа, солы, вике, борчак, карабыдай культуралары бар. Моннан башка без бик күп еллар инде күп еллык үлән испарситтан орлык алып, шушы орлыкны семена итеп реализовать итәбез. Бу шулай ук хуҗалыкка зур табыш китерә. Җитәкчеләр кыр хезмәткәрләре белән сөйләшеп, аларга алда уңышлар теләделәр, тәкъдимнәрен җиткерделәр. Егетләрнең кәефләре күтәренке, чәчүне кыска гына вакытта уңышлы башкарып чыгарга өмет итәләр. Эш барышында механизаторларга техниканы саклап тотарга кирәклеге, хезмәт куркынычсызлыгы кагыйдәләре хакында да аңлатма бирелде. Союз агро, Агросила, агрофирма, Ознакай, Август оешмасы, шулай хуҗалыкларыбыз, Тукай, Марс хуҗалыгы, Таллы бүләк хуҗалыгы яхшы итеп әзерләнгәннәр. Фермерлар арасында инде менә Закирова, Ландыш Ахатовна, Габдрахманов, Ленар, шулай Мустакимов хуҗалыгы яхшы итеп алар ел сайын язгы кыр эшләренә әзерләнәләр.
Ашламалар кайткан, орлыклар бар, ягулык җитәрлек. Димәк, кыр хезмәткәрләре язгы кыр эшләренә әзер. Бүген техника 95%-ка әзер дип белдерделәр хуҗалыкларда. Кыр эшләренә чыгарга әле 2-3 атна вакыт бар. Шул вакыт эчендә вак-төяк эшләрне тәмамларга уйлыйлар. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яз килүен бүген калабызда урнашкан ветеран тернәкләндерү үзәгендә дә билгеләп үттеләр. Биредә дәвалану курсын узучылар өчен Нәүрүз бәйрәме оештырылган иде. Аны Рәдифә Нугманова күреп кайтты. Биредә мәдәни чараларны һәрчак шундый форматта уздырырга тырышалар. Календар бәйрәмнәр булсын, ул башкасымы, һәр вакыт дәваланучыларны эшләүче коллектив белән берләштереп, бергәләп бәйрәм итәләр. Әлегенә менә Масленцы бәйрәмен бик матур итеп үткәргән идек атнада, бүген инде менә бездә зур бәйрәм Нәүрүз бәйрәме. Шулай ук бездә бәйрәмнәр, концертлар, әйтик, ниндидер уеннар, медицина леченияләре белән бергә үрелеп бара. Чөнки халыкка рухи байлык күбрәк кирәктер дип уйлыйм. Асия ханым Балиуллина Берега Нурлат районыннан килгән. Беренче тапкыр терлекләнү узды. Барыннан да бигрәк коллективның кунакчылыгы сокландырган үзен. Нәүрүз бәйрәмендә җырлап биеп кенә калмадылар, бергәләп күңелле эстафетада да катнаштылар. Терлекләнү узара килүче апа-абыйларга каршы үзәктәге «Раскрой себя, үзеңне ачы» проекты кысаларында көндезге бүлеккә йөрүче яшьләр көч сынашты. Беренчеләре дәвалау курсын узып кайтып китсәләр, соңгылары ял көннәреннән тыш көннең икенче ортасын биредә һәр вакыт уздырып, үз талантларын, мөмкинлекләрен ача. Көн күрештә кирәк булырды, күнекмәләрне дә үзләштерә. Нәтиҗәдә яшьлек җиңсә дә, барлык катнашучыларның да күңелләре булды. Бәйрәмгә күчтәнәш белән килгән райондагы Азәрбайҗан диаспорасы җитәкчелеге барысында пулау белән сыйлады. Ветеран инвалидларны терлекләндерү үзәгенә дәва алырга килүчеләр өчен беренче чиратта яхшы кәеф булдырырга тырышалар һәм менә шушындый күркәм чаралар бу эшнең нәтиҗәле булуын күрсәтә дә инде. Рәдифә Нугманова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Нәүрүз бәйрәменең күрке Нәүрүз гүзәле. Аны күптәнге традиция буенча бәйрәм алдыннан Бөгелмәнең татар мәдәният үзәгендә сайлап алалар. Быелгы бәйгедә 8 гүзәл зат көч сынашты. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Нәүрүз гүзәлен сайлап алу Бөгелмәдә күптәнге традиция. Быел аны 23-нче тапкыр уздыралар. Әлеге бәйгегә нигезне татар мәдәният үзәге хезмәткәре Флора Шарипова салган. Шуңа да жюри әгъзалары арасында ул беренче рәттә. Мен үзем жюри әгъзасы буларак нәрсәгә игътибар итә жюри дип әйтәсем килә. Иң беренче теленең чисталыгына, матур итеп үзләренең гаиләләрен тәкъдим итә белүләренә, гаиләнең тарихын матур итеп сөйли белүләренә. Күркәм бәйгесе бар инде, ул аш-су остасы дип атала. Бәйгедә 8 гүзәл катнаша. Кызлар конкурска ныклап әзерләнгән. Чыгышлары таныш булдык дигән киреш өлешеннән башланды. Аннары алар үзешчән сәнгатьтә булган осталыклары белән сәхнә тоттылар. Соңыннан аш-су пешерүдәге осталыкларын ачып бирделәр. Халкыбызның кулинария күрке булган чәкчәк, бәлеш, габадия һәм башка ризыкларны әзерли белүләрен бик ачык дәлилләделәр. Татар Димская кызы Азалия Минибаева бәйгегә габадия пешереп алып килгән. Без габадия пешереп алып килдек. Бик тәмле бу, бик тәмле чыкты, бик матур. Исләр китәрлек. Без бик күп төрле костюмнар алып килдек. Менә мин бүген бию күрсәтәчәкмен. Татар биюе матур итеп, сөлге белән. Конкурсантлар яз рухын ачып бирә торган матур киемнәрдә киде. Шуның белән яз рухын, Нәүрүз бәйрәме якынлашуын ачып салдылар. Җан атучылары аларга көч биреп торды. Күпләре классташларын куәтләү өчен сыйныфлары белән килгән.
Сәхнәдә чыгыш ясаучы кызларның һәммәсе дә бу көнне бүләк иясе булды. Жюри вәкилләре чыгарган нәтиҗәләр буенча аларга иң милли кыз, иң чибәр кыз, иң уңган кыз исемнәре бирелде. Нәүрүз гүзәле исеме Кодаш кызы Сөмбелә Янгировада. Ул шәһәр күләмендә уздырылучы Нәүрүз бәйрәмендә катнашачак. Айгөл Шәрәфиева, Зирек Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Әлмәт, Луч телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар еді. Мен Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.